Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәктә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Сез «Татарлар» тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Болгар шәһәрендә Федераль татар милли мәдәни мөхтәриятенең хисап сайлау конференциясе узды. Бала телне 5-6 яшькә кадәр өйрәнсә, семьяда әти-әни туган телдә аралашса, киләчәктә мәктәптә укытмаган очракта да бала беркайчан да телне онытачак түгел. 21 март — Нәүрүз бәйрәме. Бу инде кояш календаре буенча борынгы безнең Болгар чорларыннан бирле бәйрәм ителгән Яңа ел дип санала. Төмәндә Җәгъфәр Касыймов этнографик түгәрәге. Мине алар бар мәктәп көтеп тора. Җәгъфәр абый килә, балалар уже урамда да исәнләшәләр. «Здравствуй» дип әйтмиләр, «Исәнмесез» дип сөйләшәләр. Әртә шигыредә Ләбиб һәм Розалия Заһретдиновлар бриллиант туйларын билгеләде. Икебез дә менә тырыштык, чтобы балалар әти, әни булсын, чтобы тормышта җиңелрәк аларга әти, әни белән. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Изге Болгар шәһәрендә Федераль татар милли мәдәни мөхтәриятенең чираттагы хисап сайлау конференциясе узды. Аның эшендә илебезнең 43 төбәгеннән 100гә якын делегат катнашты. Үзара тәҗрибә уртаклашу, якыннан аралашу һәм җирле мөхтәриятнең кызыклы эш алымнары белән якыннан танышу өчен федераль автономия ел дәвамында мондый чараларны Россиянең төрле төбәкләрендә уздыра. Моңа кадәр һәр төрле семинарлар, грантлар язу буенча укыту курслары, тематик конференцияләр Мәскәүдә, Петербургта, Кырымда, Йошкар-Олада һәм башка шәһәрләрдә узды. Изге Болгар җирендә татар милли активистларының зур җыенында яңгыраган тәкъдим һәм фикерләрне хәбәрчебез Рәмис Сафин тыңлап кайтты. Моннан 25 ел элек нибары 4 оешманы берләштергән Федераль татар автономиясенә бүген илебезнең 46 өлкәсендә эшләүче төбәк автономияләрен үз канаты астына алган. Хәер, федераль автономия җитәкчелеге оешкан көннән алып сан артыннан куып аларның күп булуы өчен тырышмый да. Монда бер кагыйдә: бер төбәктән бер оешма. Сер түгел, бу төбәкләрдәге татарлар арасында үзара ызгыш-талашны һәм һәртөрле аңлашылмаучанлыкны булдырмас өчен иң кулай шарт. Төбәкләрдә дистәләгән татар оешмалары булса да, автономиягә бар тик бер генә кеше әгъза булып керә ала. Шунысы игътибарга лаек: соңгы елларда төбәкләрдә яшьләр хәрәкәте нык активлашкан. Шәһәрләрдә, безнең Коми Республикасының шәһәрләрендә яшьләр оешмалары оештырылган. Кайбер шәһәрләрдә бик Усинскийда, Ухтада яшьләр бик активно эшлиләр. Анда төзелгән оешмалары төзелгән, алар концерт номерлары белән чыгыш ясыйлар. Яшьләр үзенең менә шушы оешмаларда актив катнашалар. Менә Нижневартовск, Нефтеюганск, вот, Сургут шәһәрендә менә Нягань, Югорск, менә шундый Ханты-Мансийский, конечно, активрак, но барыбер нахар тоже үзләренең группалары бар, менә шулай иҗади коллективлар бар. При проведении Сабантуя у нас в оргкомитете в основном состоит оргкомитет Сабантуя, это молодежь. Ну, молодежь тоже, как сказать, не 18-летняя, как бы скажем так, а уже где-то от 22 лет вот, до 30, вот такого как бы возраста молодежь. У нас есть и молодежная группа отдельно, которая прекрасно общаются. Казанның Идел яшьләр үзәге узган гасырның 90 елларыннан бирле төбәкләрдәге егет-кызлар өчен ел саен татар яшьләре көннәре, яшь лидерлар өчен укыту семинарлары уздыра. Хәзерге вакытта, мәсәлән, кайбер төбәкләрдә активлык күзәтелә. Әлбәттә, бар төбәкләр тынып торган, ләкин алар да активрак эшләр дип уйлыйбыз. Мәсәлән, Свердлау өлкәсе, Самара, Ульян өлкәсе, Оренбург өлкәсендә хәзерге вакытта яшьләр оешмалары шактый менә ел дәвамында бик актив эшчәнлек алып баралар. Әлбәттә инде, конференциядә сүз бүген барыбызны да борчыган халык санын исәпкә алу нәтиҗәләре хакында да булды. Татарларны безнең язмаганнар. Менә олы яшьтәге безнең апа абыйларыбыз безгә шалтыратып, бик ачуланып сөйләделәр. Аларны язмаганнар да, алар санга кермәгән дә. И шуңа күрә безнең 1000 татарыбыз каядыр югалып калды. Җөрделәр, керделәр. Керделәр. Менә мин шәхсән безнең урамда, безнең йортларга бөтенесенә кереп йөрделәр. Аннан соң мин үзем дә сораштырам төрле авыллардан. Керделәрме? Керделәр. Бездә менә кермәделәр дигән сүзләр юк андый үзе. Әмма бит безнең бит әле без көньякта татарлар, чын татарлар ягында. Ә бит әле безнең төньяк районнарда Руслашып киткән татарлар бар. Бәлкем алар безнең санны киметкәннәрдер. Сер түгел, халык санын исәпкә алуны оештыру һәм аның нәтиҗәләре хакында бүген күп сөйләнә, тәнкыйть сүзләре дә әйтелә. Автономия рәисе, Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов әлеге мәсьәлә Думаның милли эшләр буенча комитет утырышында да тикшерелүе хакында ассызыклап сөйләде. Росстат үзе дә кимчелекләр турында ачыктан-ачык сөйләде. Пандемия, электрон рәвештә тавыш бирү, сан алучыларның квалификацияләре түбән булу, халыкка тиешле күләмдә информация җиткермәү, милләтләрне билгеләүнең методикаларының гамил булмавы, кайбер регионнарның начар әзерлек белән уздырулары, менә нәтиҗәсе 17 миллион халык милләтсез. Билгеле инде, һәр вакыттагыча татарларның мондый мәртәбәле утырышында ана теле, милли тәрбия хакында да җитди сөйләшү булды. Безгә балалар бакчаларында татар группалары яисә башка мөмкинчелекләр табырга һәм ата-аналар белән бергә эшләргә кирәк. Милли балалар бакчасы булдыру тәҗрибәсе Удмуртия республикасында күпләргә үрнәк булып тора. Бу балалар бакчасында Киров шәһәрендә урнашкан 120 бала көне буе гел татар телендә генә тәрбия ала, үзләренең иртән башлана исәнмесез дип, кичтән алар саулыгыз дип кайтып китәләр. Түбән Новгород татарларының да сөенече зур. Өлкә хөкүмәте аларга татар мәдәният үзәге ачу өчен 530 квадрат метр мәйданлы бина биргән. Ике этажлы бина, бүлмәләре күп. Тамаша залы, зрительный зал бармы? Зрительный зал булыр. Әйтергә түгел инде, без анда бер-ике стенаны алырбыз, булыр зрительный зал. Конференция делегатлары алдагы 4 елга рәис итеп кабат Илдар Гыйльметдиновны сайладылар. Автономия советына 47 кеше керде. Аның чираттагы утырышы октябрь аенда Дагыстанда узар дип көтелә. Ә икенче көнне делегатлар Изге Болгар җирендәге тарихи тыюлыкны карадылар. Андагы яңа кызыклы экспонатлар белән дә таныштылар. Болгар шәһәреннән Рамис Сафин, Татарлар. Кадерле кан кардәшләребез, Нәүрүз котлы булсын. Әлеге бәйрәм 21 мартка көн белән төн тигезләшкән көнгә туры килә. Бу төрки һәм фарсы телле халыкларның бик борынгыдан килгән бәйрәме. Март айы яз башы һәм бу ай озак заманнар буе яңа елның беренче айы булып саналган. Татарстан Республикасының Милли музеенда Нәүрүз бәйрәменә багышланган чара узды. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Нәүрүз язны каршылап, язгы чәчү эшләре алдыннан үткәрелә торган халык бәйрәме ул. Авыл хуҗалыгы белән көн күрүче халыкларның кояш календаре буенча яңа елы башлана. Фарсы теленнән Нәүрүз яңа көн дип тәрҗемә ителә. Бу инде кояш календаре буенча борынгы безнең Болгар чорларыннан бирле бәйрәм ителгән яңа ел дип санала. 7-8 гасырлар вакытында Болгар дәүләте барлыкка килә башлаган чорларда инде безнең борынгы тамырларыбыз, алар инде төрки халкы, төрки телле халыклар булган. Алар инде күчмә тормыштан җайлап кына утрак тормышка яраклаша башлыйлар. Ул вакытта әле мәҗүсилек, ислам динен кабул ителмәгән. Шул Алла белән кешене тоташтырып торган 12 идол була. Бу инде төрле табигать көчләре. Ул чорларда Нәүрүз бәйрәменең төрле йолалары да була. Бу көнне һәркем чиста киемнәрен кигән, учак ягып аның аша сикерүләр дә булган. Хәзер бу бәйрәм башка төсмер алып, яз җитүгә шатлану, ерак юллардан килгән кошларны каршы алу, табигатьнең уянганына сөенү кебек хисләр белән үрелгән. Бу 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы кием салымы. Шулай әбиләребезнең киенгәндер һәм менә балалар. Бу бала киемендә чапан, күлмәк, бездә инде воротник стойка бар. Ул вакытта башта түбәтәй булырга тиеш, штан бик кызык, аякта читектер инде байрак булса, һәм букча. Менә шундый капчык. Ул аның турында бик күп итеп сөйлиләр. Менә үзенчә күңел ачу булгандыр. Шушы букчаны асып балалар йорттан йортка йөргән, такмаклар әйтәләр, җырлар башкаралар һәм аларга олылар төрледән-төрле күчтәнәч, кәнфит, прәннек, йомырка кебек тәм-том бирә. Ул бәйрәмдә казан булгандыр. Менә ялгышмасам, әни әйтәдер, җыялар иде ботка, тар һәрбер гаиләдән анда бала бер стакан ни инде ярма, шул ярмаларны кушалар һәм шул казанны инде каядыр асып сәхрәдә пешерәләр, шул ботканы ашыйлар. Менә шундый савыт-саба ясаганнар татарлар. Бу һөнәрчелек татарларда гына таралган булган. Борынгы заманнарда Нәүрүз 13 көн бәйрәм ителгән. Ахырдан кешеләр кырга чыга һәм язын туган ягына беренчеләрдән булып әйләнеп кайтучы кошлар, кара каргалар хөрмәтенә карга боткасын пешергәннәр. Казан остабикәсе булган бер олы шундый тәҗрибәле хатын-кыз инде, аның ярдәмчеләре була һәм 3 казанга тутырып алар шундый ботка пешерәләр. төрле-төрле ярмаларны кушып. Шушы ботканың иң беренче өлешен алар кояшка багышлап, күккә сибәләр. Күккә карап инде күктән һәрвакыт явым-төшем килеп торсын дип өмет иткәннәр. Җиргә сипкәннәр икенче өлешен, җир уңдырышлы булсын. Өченче өлешен инде суга агызганнар. Су, әлбиттә, мәңгелек хәрәкәт. Ботканы бөтен халык белән ашаганнан соң, аның калган өлешен беркайчан да үзләре белән алып кайтып китмәгәннәр, калдырганнар. Каргалар аны чүпләп ашап бетерсеннәр дип, каргалар өчен аерым шундый бер ни булган, ритуал булган. Найдите такое орудие каменное для того, чтобы получить муку из зерен. Ищите. Милли музейда Нәүрүз бәйрәменә багышлап махсус программа уйлап тапканнар. Балалар биредә бәйрәм тарихы белән якыннан таныша ала. Шулай ук төрле бәйгеләрдә үзләрен сынап карый һәм уеннарда катнаша. Без уйнадык һәм биибез. Миңа очень понравилось. Кыш үткәч, яз була, табигать уяна. Кошлар кайталар һәм бу бәйрәмне уздыралар. Карга боткасы яз көне пешерәләр и кошларны ашаталар. Әлеге бәйрәм татарлар, әзербайҗаннар, казахларда һәм башка күп кенә төрки халыкларда бәйрәм ителә. Татарстан Республикасының Милли музеенда Нәүрүз бәйрәменә багышлап оештырылган чарага 26 мартка кадәр килергә мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Төмәндә Җәгъфәр Касыймов этнографик түгәрәге. Мине алар бар мәктәп көтеп тора. Җәгъфәр абый килә, балалар уже урамда да исәнләшәләр. Здравствуйте дип әйтмиләр, исәнмесез дип сөйләшәләр. Әртә шигырендә Ләбиб һәм Розалия Заһретдиновлар бриллиант туйларын билгеләде. Икебез дә менә тырыштык, чтобы балалар әти, әни булсын, чтобы тормышта җиңелрәк аларга әти, әни белән. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам итә. Олысы да, кечесе дә. Җәгъфәр Касыймов җитәкләгән этнографик түгәрәгенә төрле буын вәкилләре яратып йөри. Чөнки нәкъ биредә халкыбызның җуелмас милли гореф-гадәтләре, фольклоры белән якыннан танышырга мөмкин. Шул хакта киләсе видео язмада. Һәр чәршәмбе һәм җомга көннәрне Төмәннең 52 мәктәбендә татарларның тыпырдап биюләрен ишетергә мөмкин. Пышны ансамбле җитәкчесе фольклорчы Җәгъфәр Касыймов биредә милли түгәрәк оештырган. Монда 9-дан алып 12 яшькә кадәр балалар шөгыльләнә. Алар татар җырларын өйрәнә, гармун моңнары белән таныша һәм татар милли биюләрен үзләштерә. Мы танцуем, поем, играем на гармошке. Я очень рада, что я хожу. Җәгъфәр Касыймов бөтен гомерен иҗатка багышлый. Мәктәптә сыйныф җитәкчесе булып эшләгәндә ул музыка дәресләрен укыта. Ләкин Казанда музыка факультетын тәмамлагач, үз тормышын татар фольклоры белән генә бәйләргә теләвен аңлый. Аның җитәкчелегендә саз һәм пышны ансамбльләре барлыкка килә. Бүгенге көндә алар Төмән өлкәсенең иң яхшы коллективларыннан санала. Менә шулай эш башлап киттек. Эшебез нидә тора? Гармунда өйрәтергә барысының да теләге бар, җырларга теләкләре бар, һәм биергә. И татарча сөйләшергә теләкләре бар. Әниләр, әниләр, әтиләр шат, әби бабайлар шат, чөнки мин аларның барысын беләм. Балаларны кызыксындыру өчен Җәгъфәр Касыймов аларга үзенең чыгышлары турында сөйли. 52 мәктәптә мондый дәресләр этномәдәни компонентның аерылгысыз өлеше булып тора. Вам не тяжело? Нет. Нравится? Да. Только не сдавайтесь. Мине алар бар мәктәп көтеп тора. Җәгъфәр абый килә, балалар уже нәрсәдә урамда да исәнләшәләр, автобуста да исәнләшәләр. Здравствуйте дип әйтмиләр, исәнмесез дип сөйләшәләр. Менә шуңа шат мин. Мин татарлыкны бу авылда, бу мәктәптә күтәрергә тиеш. Дәресләр гармунда уйнау белән башланып китә. Рамазан Гафаров бу инструментны үзләштерергә хыяллана. Здесь очень хорошо, и я, когда вырасту, я буду знаменитый гармонистом. Дәрес җыр биюләр белән дәвам итә. Монда иң мөһиме бер-береңне ишетү. Шуңа күрә бу өлешкә күп вакыт бирелә. Һәрбер адымны алар берничә тапкыр кабатлый. Миңа бик ошый татар биюләре. Бу түгәрәк Җәгъфәр Касыймов җитәкчелегендә тагын бер танылган коллектив барлыкка килүенә һәм балалар арасында татар фольклорына хөрмәт артуына ярдәм итәр дип ышанып калабыз. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Әртә Шигъридә гомер итүче Ләбиб һәм Розалия Заһретдиновлар авыл халкы тарафыннан хөрмәткә лаеклы гаиләләрнең берсе. Быел алар үзләренең бриллиант туйларын билгеләп уздылар. 60 ел бергә. Ләбиб абыйга 82, Розалия апага 77 яшь булуга карамастан, аларның тормышка, яшәешкә булган мөнәсәбәтләренә сокланмыйча мөмкин түгел. Заһретдиновлар гаиләсе хакында алдагы язмада. Әйдәгез, рәхим итегез. Кунаклар килгән, әйдәгез. Заһретдиновлар гаиләсе безне дулкынланып каршы алды. Нәрсәне күрсәтергә, ни турында сөйләргә. Ләбиб һәм Розалия Әртә Шигырь авылында туып үскәннәр. Тормышлары авыр булган. Әтиләрен Бөек Ватан сугышында югалтканнар. Ятимлек, ачлы-туклы балачак, авыр хезмәт. Шуңа күрә икесе дә гаиләгә зур игътибар бирә. Балаларны әти дә, әни дә тәрбияләргә тиеш ди алар. Әтисез үсү ул бик авыр икән. Шуңа күрә үзебез икебез дә менә тырыштык, чтобы балалар әти, әни булсын, чтобы тормышта җиңелрәк аларга әти-әни белән. И алар үзләре әйтеп, әтине әти дип, әнине әни дип әйтеп үссеннәр дип уйладык инде без. Вот шуның аркасында 60 ел узып китте без. И бриллиантовый Үткәрдек. Үткәрдек. Менә үткәрәбез, рәхмәт Үткәрәбез, сезгә. әйе. Ләбиб әфәнде тормышын педагогик хезмәткә багышлый. Розалия ханым өч улларын үстерә. 60 ел бергә гомер иткәннән соң да хисләре сүрелмәгән. Бер-берсенә һаман да зур мәхәббәт һәм хөрмәт белән карый алар. Акыллы, тафиклы булды. Аракы эчмәде, тәмәке тартмады ул. Тырышты эшләргә, бөтен нәрсәне үзе тырышты. Бөтә, бөтә безнең ярдәм иткән кешебез дә булмады. Икебез бөтен нәрсәне икәү икебез. 2017 елда янгын чыгып, Заһретдиновларның йортын юкка чыгара. Бу хәл төнлә була. Әти-әниләре янына балалары һәм оныклары да кунакка килгән чак. Милекләреннән берни дә калмый. Иң мөһиме исән калдык. Матди яктан барын да кайтарып була ди алар. Сорайттык инде бу өйне булыштылар, бөтен авыл булышты, балалар булышты. Элек өмә итә торганнар иде, помощь дигән сүз бар, өмә. Анда ашка, чәйгә генә аракысыз гына эшли торганнар иде. Вот без шуны повторять иттек. Безгә авылдан ирләр, ир балалар килеп уннаган кеше менә шул өйнең крышасын эшләп, без ябып куйдылар безгә тикәй. Бер-бер безне бәрмиләр, уважать иттеләр. Авылдашларга бик зур Авылдашларга. рәхмәт. Бик зур рәхмәт авылдашларга. Бүген әти-әниләренә кунакка Свердловский өлкәсенең Полевской шәһәреннән уллары Рөстәм һәм Рәис тә кайткан. Әти белән әнине яратмый булмый ки. Обязательно яратам әти белән әнине. Яратабыз барыбыз да. Хатыннар безнеке ярата, балалар. Барыбыз да яратабыз. Кайгы булмасын. Да, главное кайгы бездән булмасын, безнең балалардан булмасын кайгы аларга. Заһретдиновлар авылдашларына да һәрдаим ярдәм итеп, терәк булып тора. Ләб абый дип әйтәбез инде, бабай дип бер дә тел әйләнми, чөнки ул безнең укытучыбыз, укытучы кеше гел апый да, абый да апа булып каладыр инде. Бик үрнәкле безнең өчен алар гаилә, без алардан гел үрнәк алырга тырышабыз. Безгә генә түгелдер инде, бөтен авылдашларыбызга бик хөрмәтле кешедер. Чөнки монда укыган укучылар, алар барысы да Ләб абыйның укучылары. Минем олы малаем да Ләб абыйда укыды. Алар бергәләп Казанга барып, аулак өйдә катнаштылар. Шуның өчен я мин уйлыйм инде, Ләб абый барысы өчен дә зур әти һәм зур абый. 2015 елдан Ләбиб әфәнде Әртә Шигырь авылының Очкын ансамблен оештыруда актив катнаша. Борынгы татар җырлары тормышка ямь өсти ди Заһретдиновлар. Авылда ул баянист булмаса, ул ятим авыл кебек. Ә бездә менә шушындый баянистыбыз бар. Без шуныңа бик сөенәбез, горурланабыз. Безнең укытучыбыз, безгә үрнәк, безнең абыебыз, Ләбиб абыебыз. Вообще безнең менә ул гаилә, менә шушы Розалия апа белән Ләбиб абый, алар безнең үрнәк безнең өчен. Дус татар гаиләсе кунакларны еш кабул итә. Матур табыннар әзерләп, килүчеләрне кайнар аш, әле генә пешеп чыккан камыр ризыклары һәм тәм-томнар белән сыйлау биредә гадәткә кергән. Менә әтәй, 60 елыгыз белән. 60 елыгыз белән сезне поздравляю. Бик зур рәхмәт. Үз сабырга ярыйм. Амин, балакайлар. Алия Садыйкова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Тарихи кадр сәхифәсендә тарих агышын 20 елга күчереп, республика телевидениесе тарихындагы кайбер вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВ каналының 20 еллыгына багышланган сөйләшүебезне дәвам иттерә. 29 августта 2003 елгы 29 августта ТНВ каналының бер еллыгына багышланган үзебезнең эфирда бәйрәм тапшырулары башланды. Ул иртән иртүк хәерле иртә белән башланды. Әссәламу галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр. Хәерле иртә, Татарстан, хәерле иртә, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген 29 август, җомга көн. Эфирда Хәерле иртә, Татарстан тапшыруы бәйрәм чыгарылышын башлыйбыз. Шушы бер генә ел дәвамында без үзебез турында онытып җибәрмәдек микән? Әйе, елга бер генә булса да, үзебезнең иҗат коллективы белән сезне якыннанрак таныштырыйк әле. Үзебез турында үзебез сәхифәсе. Иртә. Кояш чыгып таң атканга бары берничә сәгать вакыт кына үткән. Кемдер әле яңа гына уянып, ашыгып эшкә бара. Ә менә Яңа гасыр телевидениесенең Хәерле иртә Татарстан тапшыруы редакциясе иҗат коллективы инде иртәнге сәгать алтыдан бирле эштә. Зур студиядә төшерелгән сурәт тамашачыларга барып җиткәнче иң элек режиссерлар һәм техниклар аша үтә. Игътибар, эфир башлана, дигән режиссер сүзе иң дулкынландыргыч мизгелдә яңгырый. Режиссер боерыгы колакчын аша алып баручыга барып ирешә. Шуңа күрә турыдан-туры эфир вакытында студиядә боерык бирүче кеше ул, әлбәттә, режиссер. Техник җиһазлар урнашкан бүлмәдә режиссердан башка тавыш режиссеры һәм режиссер ассистенты эше дә бик зур роль уйный. Зур студияне Яңа гасыр телевидениесенең йөрәге дип атарга булыр иде. Чөнки нәкъ шушы студиядән барлык тапшырулар туры эфирга чыга һәм аларның язмалары эшләнелә. Ә студиядә игътибар үзәгендә алып баручылар. Иртә таңнан алып баручыларның ягымлы итеп елмаюларын тагын да матуррак итеп күрсәтү бары операторлар ярдәмендә генә мөмкин. Шулай ук тапшыруның күз явын алырлык итеп эфирга чыгуы ут һәм яктылыкның куелышына да бәйле. Чөнки эфирда булган һәр тапшыру тарихка кереп кала. ТНВ каналының тарихы, көндәлек эштә булган мизгелләрне киләсе очрашуларда да сөйләшергә насыйп булсын. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләребез. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә, бер генә хәбәрегезне дә игътибарсыз калдырмыйбыз. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап гомер итик. Йорт җирләрегез имин булсын. Хәбәрләшеп яшик.